Шулай ук Пeygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytты. Нигъматани мағбунун фихима касирун минан нас. Ас-сиха вал фараг. Кешеләрнең күбесе ике нигъмәтнең бөеклеген аңламыйлар. Ягъни бу нигъмәт белән файдаланмыйлар. Ул да булса сәламәтлек һәм буш вакыт. Ул да булса сәламәтлек һәм буш вакыт. Бу ике нигъмәт. Файдаланмыйлар, ягъни шушы Аллаһ сиңа ике нигъмәт биргән вакытта, ягъни сәламәтлек һәм буш вакыт күбрәк гыйбадәт кылмыйлар. Аллаһка гыйбадәт кылмыйлар. Ахират өчен үзләренә әҗр савап әзерләмиләр. Бу ике нигъмәт шундыктан бу бик зур нигъмәт. Беренчесе саулык сәламәтлек. Кызганычка каршы бүген кеше бу нигъмәтен, саулык сәламәтлек нигъмәтен шушы дөнья нигъмәтләре өчен, дөнья ләззәтләре өчен куллана. Юкка чыга торган. Көннәрдән бер көнне юкка чыга торган. Һәм инде әлбәттә ул шушы байлыкның бер нәрсәсендәген, дөнья әйберләренең бер нәрсәсендән үзе белән алып китә алмаячак. Һәм бу бик зур нигъмәт. Чөнки иртәгә әгәр аның сәламәтлеге юкка чыга икән, күпме генә тырышса да гыйбадәт кылырга, ул аны эшли алмаячак. Ул инде аны эшли алмаячак. Чөнки аның сәламәтлеге юк. Кешенең бер теше генә сызласа да аның гыйбадәт турында уйлыйсы да килмәячәк. Шуңа күрә бүген сәламәтлегең бар икән. Кешенең сәламәтлеге бар икән бүген, ул инде шушы булган сәламәтлеген гыйбадәттә кулланырга тиеш. Гыйбадәттә кулланырга тиеш, чөнки көннәрдән бер көнне бу дөнья бетәчәк. Һәм инде ул үзе белән бар тик Аллаһ ризалыгы өчен кылган гамәлләрен генә алып китәчәк. Һәм икенче бөек нигъмәт бу вакыт. Бу вакыт. Кай вакытта кешенең вакыты, сәламәтлеге бар, ләкин вакыты юк. Төрле яктан килгән мәшәкатькә чумып, ул бер нәрсә эшли алмый. Бер мәшәкатен шишә, икенче мәшәкате килеп чыга. Өченче мәшәкатен шишә, тагын дүртәү килеп чыга. Һәм булар без барысы да вакытны ала. Һәм шуңа күрә бүген вакытың бар икән, сәламәтлегең бар, вакытың бар. Бу вакытны Аллаһ ризалыгы өчен кулланырга кирәк. Гыйбадәт кылыр өчен, үзеңә гыйлем алыр өчен, туганнарыңа, балаларыңа гыйлем өйрәтү өчен. Әгәр иртәгә Аллаһ сәламәтлегеңне, вакытыңны ала икән, бер нәрсә эшли алмаячаксың. Чөнки сәламәтлекне бирүче Аллаһ һәм вакыт тагын Аллаһныкы.